أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Менә әле бүген шушында килгән вакытта күңелгә бер уй керде. Машинада киләм. Җылы, астан өстән җылы эреп тора. Аяклар, куллар туңмый. Биткә кар сиберми. Буранда утырмыйм. Урамда туңып тормыйм. Өстемә теге элекеге кебек бишмәтләр киеп, шарфлар белән теренеп, аякларга кизитек киеп, 5-10 чакрым аралар үтмим. Бик рәхәт, бик җылыда гына шушында киләм. Һәм әйтергә кирәк, урамда шулай ук бишмәт киеп, кизитек киеп, каяндыр ерактан килгән кешеләр күренми. Атта утырып бармыйлар. Ягъни, чама белән булай караганда, бөтен кеше рәхәт тормышта яши. Аштан үлүче юк, ялаңач йөрүче юк, тулайым алганда әлбәттә. Әмма һаман да кешенең күңелендә ризасызлык. Ниндидер тормыштан канәгатьсезлек. Тормышка ниндидер өметләр баглый, ләкин алар акланмый. Бер караганда кеше шушы өметләр аклансын дип, тормыш әйбәт булсын дип, бөтенесен дә эшли. Ул инде садакасын да бирергә тырыша, ашларын да үткәрә, кешегә начарлык та кылмый. Хәтта бер шундый бизнесмен кеше белән сөйләшеп утырганда, ул шулай ди: "Менә ди мин тырышам ди хезмәткәрләрем өчен, хезмәт хакы түлим, эшләрне алып барырга тырышам, аларга эш бирәм, алардан бернинди рәхмәт тә юк" ди. Ягъни алар рәхмәт белән минем эшемә карамыйлар ди, киресенчә, алар хисабына байыган кебек миңа карыйлар ди. Менә шундый нинди генә катлам кешесен алсак та, бөтенесенең дә күңелендә шушындый халәт. Канәгатьсезлек, ризасызлык, ниндидер моңсулык, шулай дип әйтергә була аны. Бу каян килә соң? Нишләп шундый халәт безнең? Күңел халәтебез нишләп шундый? Нәрсәдер җитмәгән кебек. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, берничә сәбәп бар. Беренчедән, кешенең җан һәм тәне бар. Менә без шуны онытабыз. Һәм күп очракта бу дөньяда нинди генә изгелекләр эшләсәк тә, яхшылыклар эшләсәк тә, нинди генә ләззәтләр алырга тырышсак та, без тәнебезне туендырабыз, җаныбызны түгел. Бөтен эшләгән эшебез, безнең бөтен йөргән алган ләззәтебез ул тән өчен. Тәнебез ял итә. Күңелебезне ял итәргә тырышабыз, кино карап, театр карап, китап укып, музыка тыңлап. Ләкин бу ниндидер шушы вакыт эчендә генә онытылып торырга ярдәм итә. Мәсәлән, театр бара 2 сәгать, онытылып торасың. Кино бара 2 сәгать, онытылып торасың. Китап укыйсың, ярты сәгать, онытылып торасың. Аннан яңадан бу халәтебез кире кайта. Мөхтәрәм кардәшләр, менә монда җаныбызга ризык җитми. Бөтен сәбәп шунда. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Исән йөрәк белән үле йөрәкнең аермасы Аллаһы Тәгаләне искә алган кеше һәм искә алмаган кеше" ди. Ягъни Аллаһы Тәгаләне искә алып, йөрәгендә Алланы тоткан кешенең йөрәге исән була. Ул үле булмый. Үле кеше бу инде тере мәйт дип әйтсәң дә була, бу Аллаһы Тәгаләне оныткан яки исендә тотмаган кеше. Ул нәрсә генә эшләсә дә ул мәйт. Мәйтнең шундый бер сыйфаты бар. Мәйт ул бер караганда начар әйбер түгел, бөтенебез мәйткә әйләнә. Әмма мәйт тора-тора сасый башлый. Исе чыга, бузыла башлый. Исән кешенең алай түгел. Исән кешенең исе чыкмый. Шуңа күрә дин буенча кеше үлү белән нәҗискә әйләнә, пычракка әйләнә. Менә кеше дә шулай Аллаһ Тәгаләне оныту белән аның җаны пычрана. Нәҗискә әйләнә. Аның шулай ук күңеле пычрана. Менә шушы пычраклык, шушы начар ис эченнән аңа тынгылык бирми. Аңа кымачау итә шушы яшәргә, тирән суларга, дөньяга канәгатьлек, ризалык белән, һәм дә ки шушы дөньяның матурлыгын күреп карарга шушы аңа кымачаулый. Шуңа күрә ул бер туктамый, ниндидер бер басынкы халәттә яши. Кемдер әйтер, менә бит динсез яшәгән кешеләр дә бик әйбәт тормыш алып баралар дип. Мөхтәрәм кардәшләр,
бу да үзенә күрә бер тыштан күренгән ялган фикер генә бу. Менә безгә гел мисал итеп китерәләр Америка, Европа, менә анда кешеләр дини булмасалар да тормыш дәрәҗәсе әйбәт, алар ял итәләр, алар үз ризалыклары өчен, үз теләкләре өчен генә рәхәтләнеп яшиләр. Юк, бу алай түгел. Аларда бик тирән психик проблемалар бар. Аларның икедән бере, бәлки әле күбрәге дә шулай бит, алар психологларга йөриләр. Алар да күңелләренә җылылык, күңелләренә тынычлык таба алмыйлар. Аларның шушы дөньяда каядыр сәяхәт гизүләре, каядыр чыгып китүләре, кибетләргә йөрүләре менә шушы тынычлыкны таба алмаудан, чөнки ул бит кирәк әйберләр түгел алар берсе дә. Менә шушы күңелгә тынычлык таба алмаганнан чыккан әйбер ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның икенче бер хадисендә әйтелә, әгәр дә ди кеше иендә намаз укымаса, Коръән укымаса, аның йорты кабергә әйләнә ди. Менә Аллаһ Тәгаләне искә алмый кеше, ул инде мәйеткә әйләнде. Иендә йортында Коръән укымый, намаз укымый. Инде хәзер анда да ул кабер ясады. Кабер эчендәге мәйет ул хәзер. Менә шушындый аның халәте, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә гаҗәпләнергә кирәкми. Бу шулай бит шушындый бер халәт дип әйтик. Менә хәзер карыйк. Кайбер кеше бит Аллага да ышана, намазда укый. Әмма бу кеше нишләп соң күңелендә тынычлык таба алмый? Аңлашыла, намаз укымаган кеше, Аллага ышанмаган кешенең белдек сәбәбе. Әмма намаз укыган, я булмаса диндә булган, ураза тоткан, шулай бит мөселманнар белән аралашкан кеше. Монда шулай ике сәбәп бар. Беренчесе ихласлык, җитеп бетми. Ягъни чын ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу. Икенче сәбәп бу очракта дөньяга артык өмет баглау. Дөньядан нәрсәдер көтү. Без бит гаҗәпләнәбез. Мәсәлән, берәр әйберне күрсәк, менә ришвәт алалар, менә монда аталар үтерәләр, монда җимерелә, монда батыла, монда рәтләгән кеше юк, кешене уйлаганы юк, тегеләр ул гомергә шулай булган. Әмма кеше элек аңлаган бу дөнья ул безнең ахры максатыбыз түгел. Бу дөнья бер вакытта камил булмый. Шуңа күрә бу дөнья мәшәкатьләрен, борчуларын шулай булырга тиеш дип җиңеллек белән кабул итә белергә кирәк. Камил дөнья ул ахирәттә генә, ул җәннәттә генә. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтә, кешенең дә бу дөньяга артык өмет баглавы менә шушы хәсрәткә китерә ди. Күңелендәге авырлыкка китерә ди. Өметләребез, мөхтәрәм кардәшләр, безнең багланган ахирәтебезгә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булган чагында да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорыйлар, исән каласыңмы яки җаныңны алыйкмы дип бөтен пәйгамбәрдән сорыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иля рафиқил а'ла ди. Мин ди Аллаһ янына барам ди. Менә ул камиллек, ул чисталык. Бу дөнья качында булса бар бер тузанга әйләнәсе дөнья. Шуңа күрә дә күңелең әгәр дә синең ахират белән бәйле булса, һәм ахират өчен гамәл кылсаң, ахираттан өмет итсәң, савапларын, әҗерен, тынычлыгын бу дөньядан түгел, менә бу күңелеңгә дә шушындый бер тыныч халәт килә. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.